дуслар, хәерле кич! Хәерле кич, тамашачы, хәерле кич, телевизор караучылар, жюри әгъзалары, командалар, исәнмесез! Ниһаять, зур фестивальнең икенче уены да килеп җитте. Бүген шулай ук 6 команда кубок өчен ярышалар. Моннан тыш, 5 команда киләсе этапка күчәчәк, ә берсе кызганычка каршы безне аңламадылар сүзләре белән киләсе зур фестивальгә әзерләнә башлар. Әйдәгез, командалар белән таныштырып китәм. Кубок өчен ярышалар. Арча педагогия көллиятеннән Кычыткан командасы. Сарман районыннан трактористлар командасы. Яр Чаллыдан Замба командасы. Актаныштан Нәмәкәй. Алабуга шәһәреннән Алабуга командасы. Һәм Тукай районы җыелма командасы. Ә кем безнең уенны бәяли? Әйдәгез, жюри әгъзалары белән танышып китик. Бүген жюрида бик талантлы кеше. Кем микән ул? Барысы да, әлбәттә, туры килә. Әбри Хәбриев! Татар эстрадасының зажигалочкасы Римма Никитина! Романтик җырчы Илназ Сафиуллин! Тәртип радиосы баш продюсеры Айваз Садыров! Татарстан Республикасының халык артисты Җәвит Шакиров! Так, командалар белән таныштык, жюри белән таныштык. Барысы да әзер, минемчә, башлап җибәрсәк тә була. Шундый матур сүзләрне әйтәм. Әйдәгез, командалар, без булдырабыз! Командаларны сәхнә артына озатам. Алар хәзер әзерләнәләр. Ә ул вакытта мин, әлбәттә, гадәттәгечә, Әйдә Шаяр Татар лигасының оештыручыларына рәхмәт укыйм. Ә сез инде, әлбәттә, алкышлагыз. Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы, Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы, Яңа гасыр телерадиокомпаниясе. Әйдәгез, командаларга күчик, чыгыш юморга күчик. Гомумән, беренче булып чыгыш ясый Арча педагогия көллиятеннән Кычыткан командасы. Каршы алыгыз! Арча педагогия көллиятеннән Кычыткан командасы нәкъ менә биредә. Кемгә рәхмәтегезне әйтәсез? Рәхмәтләребезне Арча районы администрациясенә җиткерәсебез килә һәм шулай ук безне әзерләргә булышкан Артур Сабиров белән Фәннур Фатыйховка. Мин күрәм, сезнең командада үзгәрешләр бар. Әйе, дөрестән дә без быелгы сезонга бик ныклап әзерләндек. Команданың җитеп бетмәгән урыннарын без арттырдык, ныгыттык. Артыграк булган җирләрен без кисеп аттык. Шулай ук яңа костюмнар тектердек һәм яңа мәзәкләр алып килдек. Ну, молодцы, көтеп калабыз. Әйдәгез, сәхнәдә кыздырыгыз. Алга! Бу сезонда уйнау безгә аеруча ошый. Чөнки бу сезоннан Нәрсә бу? Каяп килдегез сез мине? Бу әйдә шаярт инде. Шаяртик, мощно. Танышып китик, бу Идел. Ул нәкъ Идел елгасы кебек, шундый мул, киң, дәү һәм чүпле. Ярар инде. Ә бу Камилә, ул безнең команданың бюджеты. Без сораган идек Идел кадәр, ләкин бирделәр Камиләне. Урыслар әйтмешли, Бог дал, Бог взял. Ә бу Әмир, ул татар эстрадасы кебек. Ул бар, ләкин аңа нәрсәдер җитеп бетми. Бөтен нәрсә җитә миңа, яме? Миндә Айваз Садыровка ошый торган номер да бар әле. Карагыз! О, шеф! Нәрсәсе Айвазга ошый инде моның? Ну, Айваз Садыровка ошамаса, ГАИ хезмәткәрләренә ошаячак Айвазның номерсыз йөрүе. Юк инде, юк, Әмир. Болай булмый, безгә җыр, моң кирәк. Бик миндә җыр бар. Әйдә, игълан ит. Сәхнәдә Идел. Мин КамАЗда юлда эшләп йөрим. Дальнобойщик булам түземсез. Тик юл чатындагы кызлар гына. Абый, абый, Салават абый, Салават абый дип Салават Фәтхетдиновның җырын җырлап йөриләр. Татар кызлары булып чыкты ахыры. Но мин үзем чуаш идем ул вакытта. Булмый була, егетләр, кызлар. Әйдәгез, үзебезчә, яхшы, актуаль, күңелле һәм кыска миниатюралар тәкъдим итәбез. Без башлыйбыз! Чәчәкләрем, гөлләрем, гөлләр гөл гөлкәйләрем, күңелем, күңелем, күңелем. Күз алдыгызга китерегез кышкы салкын иртә. Хая, бисмиллахир-рахманир-рахим. Но, белә бит инде ул безнең Лада машинасы икәнен. Нәрсәгә минус утызда азаплый инде ул безне? Әле тагы бер әйләндереп карыйк әле. Кара, майламагач бигрәк читен, име? Ышкыла. Кая, болай булмый бит әле бу. Ох, кабынырга тиеш. Торыгыз, нишләп ятасыз? Кем бу? Бу теге җылыдан чыккан аккумулятор булды бугай, ә? Кабынды, кабынды! Гөлләр, гөл гөлкәйләрем, күңелем, күңелем, күңелем. Күз алдыгызга китерегез дәрестә булган хәл. Башта тәртипме? Апа, Илдар тишелде, срочно шиномонтажга шалтыратыгы. Чәчәкләрем, гөлләрем, гөлләр гөл гөлкәйләрем, күңелем, күңелем, күңелем. Чәчәкләрем, гөлләрем, гөлләр гөл гөлкәйләрем, күңелем, күңелем, күңелем. Хәзерге заманда чит ил кинолары кермәгәч, без татарлар үзебез кино төшерергә уйладык. Яуит, яуитем. Ау, Зөлфиякай, ау. Салкынмы? Салкын, салкын, Зөлфиякай. Яуиткәем, яуитем, яуит. Ау. Туңдыңмы? Туңдым, Зөлфиякай, туңдым. Яуит, ник идәндә ятасың? Әйдә кроватка менеп ят. Чәчәкләрем, гөлләрем, гөлләр гөл гөлкәйләрем, күңелем, күңелем, күңелем. Чәчәкләрем, гөлләрем, гөлләр гөл гөлкәйләрем, күңелем, күңелем, күңелем. Мондый матур киләчәктә барыбызны да шундый хәл көтәчәк. Күз алдыгызга китерегез, хәзерге заман кызы картайган көнендә оныкларын һәм оныкчыкларын үз янына җыйган. Эй, Раббым! Күрдек инде, күрдек. Без күргәнне сезгә күрергә язмасын. Эй, Аллам. 5 кеше, 5 кеше бер Wi-Fi-дан утыраек. Эй, коронавирусын да чыдадык. Әйе, әйе. Әле бәйрәм саен Фәрит Низамиев, Илшат Сафиннарны тыңлыйдык. Эй, түзде, колагыбыз түзде. Әле ел сайын яңа iPhone чыгып бара иде. iPhone чыктымы? Без кызлар роддомга чабабыз. Алла. Күңелле үтте, яшьлек күңелле. Әйдә шаярту уйный идек әле. Кагыйдә бар, Айваз турында мәзәк булмаса, алга таба үтмисең. Әби, әби, Айваз кем соң ул? Айвазмы? Айваз ул легенда. Многодетный отец. 40 баласы бар, 40. Беләсезме? 40-нчы баласына нинди исем кушты? Ай 40. Әле без кызлар белән көлеп йөрдек. Ярый исеме Айваз булган, Якуб түгел. Нишләп алай, әби, нишләп? Ник Якуб булса, Як 40 булыр иде. Балалар. Ә бабай кая соң, әби? Бабай, бабай күренмәй. Абау, бәтәш әле генә монда. Карт, Рамил! Шат Мөхәммәтҗанны себерим. Чык инде, балалар кайткан. Чәчәкләрем, гөлләрем, гөлләр гөл гөлкәйләрем, күңелем, күңелем, күңелем. Хөрмәтле дуслар, ахырдан нәрсә әйтәсе килә? Альберт Эйнштейн 4 яшенә кадәр сөйләшмәгән. Дмитрий Менделеев химияне өчлеккә генә белгән. Алиэкспресс җитәкче Джек Ма гомумән тапкырлау таблицасын белмәгән. Арчаның Кычкан командасы, без дөрес юлда. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Арча ягы бигрәк ямьле, елга чишмәләр иде. Кычыткан, Арча. Монда җанатарлар белән килгән ишетелеп тора. Арча, сез мондамы? Залда бармы арчалар? Туктагыз. Арча бармы залда дип әйткәннән соң, нигә Айваз кычкырмады? Әйдә, Айваз, син дә алар белән кушыл. Арча мондамы? Минем паспортта туу урыны Казан шул, шуңа күрә кычкыра алмадым. Гафу. Кул органын да беринең, әйдәгез, күтәрегез смайлларны. Көлә. Көлә безнең Әбри, көлә Римма. Әйдәгез, мин аңлатам бәлкем. Көлә Илназ, көлә Җәвит абый, көлә Айваз. Илназ, күрдеңме, анда 3 смайл хәзер. Моңсусын вообще тимиләр моңсусына хәзер. Икесе генә, икесе белән генә кулланалар. Бәлкем берничә сүз әйтерсез, Айваз. Җәвит абый, әйдәгез, Җәвит абый. Егетләр, беренче чыгыш. Без инде үткән командаларны карап сокландык, шатландык, сөендек. Шушында килгәч тә, мин бит монда Зөлфия апагыздан ял итәргә дип киләм. Бик уңышлы, матур чыгыш булды. Киләчәктә дә менә шушы темпны төшермичә матур итеп эшләргә һәм безне шатландырырга. Афәрин! Туктагыз әле, әйдәгез. Җәвит абый, тагын берәр сүз әйтегез, может, алар любой сүзне кабатлыйлар. Мин сезнең чыгышны карыйм име, һәм кырын күз белән генә Айвазны күзәтәм. Ул юморга бик шундый, менә щепетильный дип әйтим, ул нечкә күзлектән карый, ул нык кызык булса гына көлә. Һәм ялгышмадым, көлде, сөенде, якташларының Казанда туса да шулай уйнауларына. Тамырлары шуннан Арчададыр бит. Юк, тамырлар Арчадан һәм гомумән мин үземнең туу урыны Казан булса да, аң кергән, фикер кергән, дөньяны танып белергә өйрәндем мин Арчада, укыдым мин Арчада, үстем мин Арчада, шуңа күрә үзем тулы мәгънәдә Арча егете дип гел горурланып әйтәм, әйме? Әйтәм аны, бер көнне миңа Галиәскар Камал театры артисты, Татарстанның ат казанган артисты Илнур Закиров шалтырата. Брат, тиз җибәр машина номерыңны, ди. Мин ул көнне как раз кич белән алып барырга тиеш идем бер дәүләт чарасын. Мин әйтәм, точно, парковкага кертер өчен миннән срочно номер сорыйлар болар. Бардым теге дәүләт чарасына, кереп бастым парковкага. Мин әйтәм, кертегез мине. Ачмыйлар. Охранник чыкты. Нишләп йөрисез монда, ди. Мин әйтәм, алып барырга килдем, ачыгыз. Сезнең номерыгыз миндә юк. Мин әйтәм, сорап алдылар бит бүген. Сез нишлисез монда? Монда бит дәүләт вәкилләре генә керә торган парковка. Барыгыз, китегез моннан дип мине куып җибәрделәр. Менә шушы иптәшләр сорап алганнар икән Камал театры актеры аркылы минем номерны. Хәзер генә башка китереп сукты. Рәхмәт, менә шундый алымнарга бару да ул зур эш һәм хезмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, Айваз. Илназ Сафиуллин, әйдә, Илназ. Рәхмәт. Арчаларга молодцы. Минем сезгә соравым юк, бернинди претензияләр дә юк. Вакытны озак сузып торасым килми. Менә чынлап торып ошады менә бу миниатюра. Җәвит, Җәвит абый, соравым сезгә. Менә минем гаилә тормышы 4 ел. Менә шушы сезнең гаилә тормышы ничә ел икәнен белмим, күбрәк, күбрәк. 35 ел әйтәм, 35 ел. 35. Алкышлыйк әле, дуслар. Менә шушы тормышта, шушы миниатюрага охшаган вакытлар, вакыйгалар булгалыймы ул? Көн саен. Кайчан башлана ул, Җәвит абый? А? Кайчан башлана ул? Ничә елдан соң? Улмы? Ул өйләнешкәч тә башлана. Менә 4 Зөлфия булса, хәләл җефетегеме, 35 ел бергә яшибез, Аллага шөкер, ни шагу налево, направо, кругом и домой. Римма шулай сезгә Сезгә дә карап шулай көлә ук нигәдер. 45 ел бергә яшәргә язсын, 50 ел бергә яшәр. Зөлфия апагызның әтисе белән әнисе 66 ел бергә яшәделәр. 66 ел. Менә үрнәк. Әтидән сорыйм инде кайткач Зөлфиянең әтисеннән. Әти, мин әйтәм, бер ачуланышмыйсыз, тиргәшмисез, мин әйтәм, шул кадәр матур яшисез. Әнигә бер кычкырып, бер начар сүз әйткәне юк. Улым, өйләнешкәндә без сүз куештык ди. Әгәр дә начар сүз әйтәсе булса, менә шул сүзне әйтмичә, сабыр гына урамга чыгып китәргә кирәк. Болай андый вакытлар булдымы соң дигәнем, Җәвит, балакаем, сиңа әйтәм, 66 елның 56 елы урамда саф һавада узды ди. Молодцы, егетләр! Сәламәтлек өчен дә бик файдалы ул урамда йөрергә. Так, булды бугай. Рәхмәт жюри. А, ой, гафу итегез. Әбри, Әбри, әйдә, Әбри. Башлап җибәрү һәрвакыт авыр. Беренче чыгыш ясау шулай һәрвакыт авыр, дулкынлану хисләре көчле. Ләкин шуңа да карамастан, әлеге дулкынлануны җиңеп, башында бераз гына чүт кенә, бераз гына теге абынып, абынып сөртенеп алгач, аннан соң кузгалып киттегез һәм бик тә яхшы кузгалдыгыз, тизлекне бик әйбәт алдыгыз. Мин үзем дә Арча педагогия көллиятендә укыган һәм белем алган кеше буларак, Арча минем өчен икенче туган ягым дисәк тә була инде бит, күпне биргән урын. Шуңа күрә сезгә сокланып карап утырдым һәм шулай ук сокланырга насыйп булсын алга таба да, яме? Зур рәхмәт. Амин. Рәхмәт, Әбри. Рәхмәт кычыткан, әйдәгез алкышлап озатабыз. Зур рәхмәт сезгә. Киләсе команда Сарман районыннан трактористлар командасы. Әйдәгез, каршы алыгыз. Минем янымда Сарманнан трактористлар командасы. Сәлам, егетләр. Сәлам. Карагыз әле, ел саен Сарманнан яңа команда килә. Димәк, Сарманда шул хәтлек талантлы кеше? Юк, чөнки безнең баштагы команда кешеләр эшкә кереп беттеләр. Димәк, бу сезоннан соң сез дә алла бирсә эшкә керерсез. Ярый, егетләр, кемгә үзегезнең рәхмәтләрегезне белдерәсез? Рәхмәтләребезне инде иң беренче чиратта район башы Хөснуллин Фәрит Мөнәвир улына әйтәбез һәм дә инде үзебезнең яраткан администрациягә. Бездән дә аларга зур рәхмәт. Әйдәгез, уңышлар сезгә. Рәхмәт! Тыңларсыңмы яшьлек хисләремне, җырларыма кушылып җырласаң. Каршы килмәссезме каршыгызда? Трактористлар шаяртып калса. Хәерле кич, Казан! Сезнең каршыгызда Сарман районыннан булачак трактористлар командасы. Нишлисең син? Зауны кабызам. Аны бит алай кабызмыйлар. Ничек соң? Менә, кара. Туктагыз әле, нишлисез сез? Уф, кемнәр белән килдем мин монда? Кстати, кемнәр белән килдем мин? Бу Айнур. Хәерле иртә, Сарман! Ул һәр иртә Сарманны уята. Ул Сарман радиосында диктор булып эшлимени? Юк, ул пивнушканы ача. Ә бу безнең Эрик. Ул Сарманда бердән-бер стриптизер. Причем стриптизер волонтер. Үз теләге белән йөри. Так, трактористлар, үзебезчә җыелдык һәм миниатюраларга башлыйбыз. бетерегез. Тракторист фермада эшен бетергәч, әкрен Сөт алырга? Ярар, аңладым. Ә музыка булмаган авылда хәл. О, дискотека! Күп кенә кешеләрнең өйләрендә фотообойлар тора. Әйдәгез карап китик, ике шейхның бүлмәсендә Сарман фотосы тора. Алла сварили, Алла свалилава. Ничә сумга басты инде бу сиңа? $1000. Алла сварили, вала сваллава. Тагын йөзне өстәгән булсаң, бөтен Сарманны сатып алыр идең. Алла сварили, this is валла. Ә нигә кешеләр юк? Соң Сарман кешеләре оялчан бит, алар үзләренең кая торганнарын да әйтмиләр. Ха-ха-ха-ха. Арабча көләләр. Алла сварили, this валла. Кара әле, син бу фотообойларны каян алдың? Илназ Сафиуллиннан, ул бит хәзер Дубайда бөтен әйберен дә сата. Алла сварили, лөссүли валла. Ә Сарман нәрсә соң ул? Авылмы, шәһәрме, әллә районмы? Бу бары тик язмыш. Сезнең каршыгызда Сарман районыннан булачак трактористлар командасы ие. Киләсе этапка алмасагыз, арышыгызны урмыйбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт! Үбәсем килә күзләреңнән, исерәсем сөю сүзләр. Сарман, булачак трактористлар барысын да әйттеләр. Әйдәгез, алкышлыйбыз егетләрне. Дебют белән сезне, егетләр. Әбри елмая. Елмая Җәвит абый, Римма, Илназ һәм Айваз шулай ук елмая. Җәвит абый. Кыенсыну, тартынып тору әзрәк сизелде, әмма дә ләкин киләчәктә зур өметләр баглап, сезне шушы сәхнәләрдә күрергә насыйп булсын. Алкышлыйбыз. Рәхмәт. Сарман, трактористлар. Безнең партнерлар Татарстан Республикасының Шаяннар һәм Тапкырлар оешмасы. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы. Киләсе команда Актаныштан Нәмәкәй командасы. Каршы алыгыз! Минем янымда Актаныштан Нәмәкәй командасы. Сәлам, егетләр, кызлар. Сәлам! Карагыз әле, узган елны беренче сезонда ук сез финалга кадәр барып җиттегез. Бу елны нинди планнар? Бу елга инде безнең планнар финалны да үтеп китәргә. Ярый, уңышлар сезгә. Кемгә рәхмәтне әйтәсез? Актаныш район башлыгы Зарипов Ленар Рафак улына, Салихов Ирек Фәрит улына һәм дә инде Нурлыев Алмаз Нурулла улына әйтәбез. Исәнмесез. Сез Актаныш командасын хәтерлисезме? Онытыгыз. Бүгеннән башлап Актаныш өчен бүтән кешеләр уйнаячак. Чөнки теге сезонда уйнаганнар чемпион кала алмадылар. Ә менә алар чемпион калган булса, ятырлар иде хәзер авылларында. Көтү көтеп, тавыклар карап. Нәрсә сөйлисең син? Зәябиләрен әйтәм әле. Я булмаса, бәкегә чумып, самогон куып. Ә, булары керәшеннәр инде, әйме? Юк инде, әйтәм бит, зәябиләре. Ярый. Каршы алыгыз. Сезнең каршыгызда легендар Актаныш циркы! Юк инде, сез түгел. Әйтәм бит, Актаныш циркы. Нәрсә, нәрсә? Сез монда тигрлар күрербез дигән идегезме? Менә алар! Без бу сезонны уңырачакбыз. Я, я, тынычлан. Танышып китик. Бу безнең циркыбызның факиры. Әлегә шулай гына. Юк, ул авызы белән дә чыгара белә, ләкин алай кашларын яндыра. Ул әле безнең циркыбызда шут гороховый булып та эшли. Әйдә, көлдер халыкны. Юк, бүген борчак ашамадым. Эх, кызык булыр иде. Ә инде бу безнең циркыбызның дрессировщигы. Чыгар әйдә хайваннарны. Машка, Машка, Мишка. Машка, кил монда, кил, кил, кил. Чыкмыйбыз дип әйттеләр. Нишләп? Алар сарыклар түгел, бушка сәхнәдә уйнап йөрергә. Ярый, борчылмыйбыз. Чөнки әле безнең номерыбызның изюминкасы матайда йөри торган аю бар. Чыгарыгыз! Юк, йоклый ул. Соң әйдә уятыйк. Юк инде, ярый, йокласын. Ничә сәгать рульдә килде, әле кире безне дә алып кайтасы бар. Ә минем белән кем таныштыра? Ә инде бу шулай ук безнең циркыбызның эксклюзивы. Күренми торган кеше Рәсим. Ул элек вообще тәртипсез иде. Наушниклар бутап, стиралкадан носки ашап, морозильник тартмасын ачырга бирми йөри иде. Безнең белән йөри башлагач кына ул кеше булды. Эй, сөйләнеп торган буласың. Беләсең килсә, мин Байден белән таныш, мин белән кул биреп исәнләшәм. Әйе, әйе, беләбез, братан. Ә хәзер инде безнең чыгышыбызның иң авыр номерларының берсе. Биектә йөри торган канатоходецлар. Карыйбыз. Эх, жалко сезгә күренми сәхнә биегерәк. Оха, сальто була, сальто. О! Аягын сындырды. Скорый килә. Алып киттеләр. Ну, развязка. Братан, күрдеңме нәрсә булды? Мин бит Римма янында басып торам. Римма, сез аны күрәсезме ул? Әйе. Мин бит киенмәгән. Ә хәзер инде дәвам итәбез. Бонусын бәйләгәннәр. Рузилә, син ник чыктың? Син бит соңрак чыгарга тиеш идең. Соң әнә бит сәхнә артында торган Денисның сыерлары бөтен чәчемне ялап бетерделәр. Ярый. Ә бу инде безнең цирк Дюртюлейдан килгән гимнастка кызыбыз. Бәлки Дүсәли? Юк инде, Башкортстанныкы. Ә син нигә бер йирдә күрсәтмәдең? Ничек инде? Күрсәттем бит. Кайда, кайчан күрмәдек бит. Соң шуңа да фокус бит ул. Ярый. Кубокны кулга алыр өчен башта бу шоуны кулга алырга кирәк. Хәзер мин фокуслар күрсәтәм. Кул артыннан күзәтегез. Мә! Әйе, әйе, әйбәт. Безгә кая бир әле? Безгә менә болай күрсәтерсең. Нәрсә бу? Коронка? Дөрес. Хәзер минем короночка. Фокус с исчезновением людей. Так. Беренче рәт, алтынчы урын. Урындык астыгызны карагыз. Бу фокустан соң кешеләр 5 елдан алып 8 елга кадәр югала. Ансы инде адвокаттан тора. Ә хәзер мин сезгә киләсе елның символы Куянны эшләпәдән чыгар. Кит әле моннан, кулны ялай. О, тавыклар күкәй салган. О, сәлам, сәлам, әй. Кем эшләде моны, ә? Кем эшләде моны? Кем эшләде моны? А! Мин эшләдем моны. Мин эшләдем моны. Мин эшләдем. Ә син нәрсә, ә? Рәхмәт. Туктале, син нишлисең? Ә мин нәрсә? Шляпа эчендә түгел, что ли? Юк! Гафу. Әйе, зай. Әйе, зай. Яхшы, зай. Ярар, зай. Глава Зәйдән звонить итте. Әйдә, корпоративлар башлана анда. Сезнең каршыгызда Актаныш циркы иде. Туктале. Безнең бит кайчан чыгарга белми торган клоун бар. Соң, яра хәзер нишлисең, чыгыш бетте бит инде, хәзер чыга алмый. Сезнең каршыгызда Актаныш циркы иде. Рәхмәт. Актаныш Нәмәкәй! Сәлам, дуслар! Бар, бас урыныңа. Актаныш Нәмәкәй, алкышлар, дуслар! Так. Күчәбез смайлларга. Кем нинди смайл күтәрә? Так, көлә. Көлә Римма, көлә Илназ, көлә Әбри, елмая, Җәвит абый елмая Айваз. Менә шундый нәтиҗә. Берничә сүз әйтәсезме, бармы сүз, әйтәсе сүз бармы? Әйдә, Айваз, синдә гел бар ул. Дөресен генә әйткәндә, миңа чыгыш ошады. Ләкин ни өчен безнең иң югары смайл, югары дәрәҗәгә смайл куелмады, беләсезме? Мин менә мондый абсурд урыны белән менә шундый көтелмәгән юморны яратам. Ләкин менә бу очракта минем белән хәзер күпчелегегез килешер, ничектер башыннан ук бер төсле магия булмады, фокус булмады. Барысы да әйбәт, беләсезме, теге абсурд юморы, сез аны үзегез дә сизгәнсездер, әйме? Репетиция җитеп бетмәдеме шунда? Ниндидер менә бер башыннан ук менә ниндидер бер калып җитмәде. Ә болай гомумән, әгәр дә ул драйвта, ажиотажда куелган булса, күз алдына китерәм, бәлки бу номер финалда куелырга тиеш номер булгандыр, әйме? Халык инде әзер юморны инде сезон буе кабул итеп килгән һәм ахырдан бу абсурд юмор бәлки кергән дә булыр иде. Менә монда әле нидер җитеп бетмәде. Яисә безнең аудитория һәм без әле бу юморга үсеп җитмәгәнбездер. Ә гомумән алганда бу жанр буларак бик югары бәяләнергә тиешле булган номер иде. Шуңа күрә сезгә браво диясе килә. Һәм бик якын иде ул менә югары дәрәҗәдәге смайлга. Бик зур рәхмәт сезгә чыгыш өчен. Рәхмәт, Айваз, рәхмәт, Әбри. Айвазның сүзләренә өстәп кенә шуны әйтәм. Дөрестән дә абсурд юмор ул кискен, кискенлекне ярата, резкость. Бер мотив белән икенче мотив, алар кискен алышынырга тиеш һәм шушы кискен алмаш вакытында ниндидер бер шаяру барлыкка килергә тиеш. Нәкъ менә бу әйбер дөрестән дә әкренләп-әкренләп сездә барлыкка килә башлаган, тик бераз гына шомартырга, тагы да күбрәк бәлкем репетицияләр кирәктер, бәлкем вакыт та җитмәгәндер, төгәл факторларын белеп бетереп булмый әй бит. Һәм шунысын гына әйтим, безне кечкенә вакыттан, мәктәп елларыннан ук, Арча педагогия көллиятендә укыган вакыттан ук гел әйтеп килделәр, иң саф, матур татарча сөйләшә торган як ул Актаныш ягы диеп. Менә шушы планканы төшерә күрмәгез зинһар өчен. Кайбер җирләрдә җөмләләрегез чыктым аркылы күпер. Шуңа күрә менә моны да истә тотсагыз, без сезгә рәхмәтле булыр идек. Зур рәхмәт. Рәхмәт, Айваз. Әйтергә онытканмын, ләкин бер фокусыгыз сезнең килеп чыкты, бик уңышлы килеп чыкты. Ул да булса Рамил Закировның пиджагы дип аталучы фокус. Карасагыз, дрессировщик та ул. Егетләр, Эксперимент ошаган. Менә мин Үткән чыгышларыгызны күз алдына китереп утырдым да, әйтәм, бик матур шәп булачак хәзер. Көтеп утырдым. Менә Айваз әйткән фокусны. Ну, фокус булмады. Фокус булмады. Шуңа күрә әзрәк уйланырга җирлек бар. Сез бит инде актанышлар, сездә мөмкинчелекләр җитәрлек. Талантлы халык, уңган халык, булган халык. Ул дом культураның гөрләп эшләп торганын име, мин аны барган саен шаккатам. Шуңа күрә дә уңышлар әзрәк шомартырга кирәк. Уйланырга җирлек бар. Рәхмәт, Җәвит абый. Илназ. Эксперимент. Эксперимент яхшы әйбер һәм экспериментыгыз өчен рәхмәт. Римма. Мин дә бер-ике генә сүз өстисе килә. Мин бу команданы бик күптән күзәтәм. Мин сезнең чыгышларыгызны карап барам. Һәм менә бу костюмнар белән чыккачтан мин дә Җәвит абый кушыласы килә. Чыннан да бер шоу керткән идем мин. Шундый прям хәзер мәйтәм болар чыгалар, бомбанет мәйтәм, хәзер мәйтәм зажжем була дип. Теге даже нигезне чыгаргачтан, зажигалканы чыгаргачтан вообще прям шаккатып карап тордым. Костюмнар костюмнарыгыз бик интересный. Ахырда менә бу клоунның чыгуы прям нокта ясады, шәп булды. Миңа гомумән ошады, но нәрсәдер җитеп бетмәде. Менә шушы циркны тагын да тулыландырырга гына кирәк. Тулыландырып, икенче уенда тагын да кызыгырга ясарга кирәк. Молодцы. Рәхмәт, Римма. Рәхмәт, Нәмәкәй, Актаныш, озатабыз алкышлар белән. Дуслар, бүгенге уенны, киләсе уеннарны, гомумән, барлык уеннарны ТНВда гына түгел, YouTube'та да карап була. Керегез беренче дип атала каналыбыз, анда барлык уеннар да бар. Бүгенгеләре генә юк, менә калганнары шунда бар. Керегез, карагыз. Карыйсызмы, дуслар? Карыйсызмы? Молодцы. Менә бит, молодцы. Ә без дәвам итәбез. Сәхнәдә Яр Чаллыдан Замба командасы. Каршы алыгыз! Минем янымда бик чибәр Яр Чаллыдан килгән Замба командасы. Сәлам, кызлар. Сәлам! Карагыз әле. Кызлар командасы. Егетләрсез, авыр түгелме сезгә? Юк, бездә бит калган командалардан егетләр бигрәк күп, алар әйберләрне ташыйлар. Ярый, кемгә рәхмәтне әйтәсез? Без үзебезнең рәхмәтләребезне Чагин Владимир Геннадьевичка белдерәбез. Һәм бездән дә аңа зур рәхмәт. Әйдәгез, кызлар, әйдәгез, кызлар, бу залга матурлыкны кертегез. Рәхмәт! Килдек сезгә, таныш булыйк, Замба! Президентның яраткан спорты, әйдәгез бергәләп, Самбо! Тәрәзә төбендә гөлләр әчсә, килеп чыга Мемандо! Самбо! Тырнагым төшеп киткән. Исәнмесез, сезнең Чаллыдан Замба командасы. Ну, Чаллыдан. Беләсез бит инде. Тегендә, теге ни аркылы чыгасың да, аннан соң борыласың, төшеп менгәч, аның артында, ну, Чаллы бит инде. Ну? Бутама, ул Алабуга. Алабуга ул карась. А карась алайса кем? Минем бывший вак балык берәүгә дә кирәк түгел. Җөрсен шунда этләе белән. Фу, дно. О, Морган Фриман! Нишисең? Нинди Морган Фриман? Бу бит Җавит Шакиров, татар халык артисты. В смысле халык? Бөтен кешенеке, что ли? Ну, әйе. Ә менә мин халыкмы? Халык. Ну, минеке получается. Ну, шулай килеп чыга. Нәрсә утырасың? Мең әйдә! Я, я, я! Ладно, утыр пока что. Кызлар, беләсезме? Минем әти мулла аштан кайтып киткәч, нәрсә ди? Нәрсә? Башлыйбыз. Замба-замба. Алга! Ә бездә табышмаклар миниатюралар. Миниатюра эт беткә, бет койрыкка. Күз алдыгызга китерегез, әби белән бабай телевизор карый. Играет кулаком, мяч залетал в ворота. Здесь, на сербской территории. Бу бит ТНВ түгел. Әй, тәм чырае таныш түгел. Хөрмәтле дуслар, өлкәннәрнең үз көне, яшьләрнең үз халәте, шуңа күрә Морган Фриман. Ә җәй көне Минзәлә районында синхрон йөзү буенча чемпионат үтте. Карыйбыз. Әй, бу аны җибәргәннәр. Булмый. Ә сезнең алдыгызда Замба командасы иде. Ну, Замба. Ну, беләсез бит инде. Шпагатта утыра, то тебя, то суга. Картаеп беткән Ван Даму. Егерме кыза, күмерләр яна. Шпагатта тора мангалу. Әгәр дә егет кызын ташласа, по-любому хайвану. Замба! Тагын төшеп киткән бу. Ябыштырып Ярар, Яр Чаллы Замба командасы. Кызлар, между прочим. Жюри нәрсә әйтер, нәрсә күрсәтер беренчедән, әйдәгез, нәрсә күрсәтер? Көлә Әбри, көлә Римма, көлә Илназ, елмая Җәвит абый, елмая Айваз. Ә хәзер инде сүзләргә күчик. Мин күрәм, Илназ микрофон тотып тора. Димәк, сүзе бар аның. Әйтәсе сүзе бар, әйдә, Илназ. Әйтер сүзем, кыскарак әйтергә тырышырмын, кызлар. Дубайда квартиралар менә Беренче мондый тапкыр Blue мине Water килегез. сатучы дип әйттеләр сәхнәдә. Сатучы түгел мин, сатучы түгел. Риэлтор? Юк, брокер да түгел мин. Күчемсез милек агентлыгының партнеры. Менә шулайрак. Яра, сүз сез турында, Мин охранник сезнең турында. түгел мин. Кызлар, сез минем өчен ачыш, открытие дип әйтик, әйбит. Бу шулай ук беренче уеныгызмы сезнең? А, юк, әйбит. Киләсе, менә бу сезонда, бу сезонда гына түгел, киләселәрендә дә тагын чыгышларыгызны с удовольствием, зур теләк белән карар идем. Карармын, Алла бирсә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Илназ. Римма. Кызлар, молодцы, менә бу зажжем, менә бу огонь. Молодцы, так держать. Рәхмәт. Әбри. Узган ел мин әлеге команданы, хәтерләсәң, башта Чаллыда күреп кайттым, аннан соң Казанга кайткач шулай ук ярым финалдамы, чирек финалдамы, төгәл генә хәтерләмим. Чирек финалда. Чирек финалда катнаштылар әлеге гүзәлкәйләребез һәм узган елгы чыгыш белән быелгы менә хәзерге чыгышны чагыштырсак, инде үсеш күзәтелә, үсеш күренә. Зур рәхмәт, кызлар. Темпны югалтмагыз, шулай ук абстракция сизелә. Беренче, бер, ике, беренче һәм икенче номерларыгызда гомумән Илназ белән баш кайный башлады. Нәрсә турында бара? Монда сүз кая-кая килеп бәрелергә. Аннан соң әкренләп-әкренләп уйлый-уйлый-уйлый баш очы кырыена чыгып җиттек. Зур рәхмәт. Шушы стилистиканы югалтмыйча эшләргә насыйп булсын. Рәхмәт. Морган Фриман. Берәр сүз әйтәсезме? Мин гомумән сәхнәдә хатын-кызлар уйнаганын, кызлар уйнаганны яратам. Менә сезнең чыгыш ошады, мин теге елмаю гына куйганга үпкәләмәгез, кызлар, ям, бу шулай югары балл. Уңышлар сезгә, яратам, хөрмәт итәм, шулай дәвам итегез. Рәхмәт, Җәвит абый. Люблю, I love you, fantastic, окей, Google. Бөтен булган сүзләрне әйтеп куйдыгыз. Айваз. Үсеш чыннан да бар, тел ягыннан карасак та име, гомумән сәхнәдә иркенлек хис итү буенча да, сез мәктәптә әле дә укыйсызмы? Әйтмибез. Әйт. Әйтергә Менә бит ярамый. үсеш бар. Узган елны Шуңа әйтәм, әйтерләр менә, иде. сезнең дәрәҗәгез инде мәктәптә укучыларны ныкыннан күпкә өстен. Ләкин әле сезгә эшләр өчен, үсеш өчен әле җирлек бар, ул күп. Шуңа күрә сезгә үсеш теләп калам. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Айваз, рәхмәт, Замба. Әйдәгез, алкышлап озатабыз. Рәхмәт, кызлар. Мәгълүмати ярдәм өчен рәхмәт укып китәм. Тәртип радиосы. Алтын хитлар, кабатланмас моңнар, классик әсәрләр һәм сыйфатлы заманча музыка. Тәртип радиосы. Зур рәхмәт аларга. Так, без дәвам итәбез. Безнең ике команда калды. Киләсе команда Алабуга шәһәреннән һәм команда исеме беләсезме нинди? Кем белә? Алабуга. Алабугадан Алабуга командасы. Әйдәгез, аларны көчле алкышлар белән каршы алабыз. Минем янымда Алабугадан Алабуга командасы. Кемгә рәхмәтләрегезне белдерәсез? Рәхмәтләребезне Алабуга районы яшьләр сәясәте үсеше бүлеге җитәкчесе Марат Даутовичка һәм Алабуга районы җитәкчесенә Рөстәм Мидхәевич Нуриевка белдереп калабыз. Һәм шулай ук Казан федераль университетының Алабуга институты директоры Елена Ефим кызы Мирзонга чиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Хәерле кич, сәхнәдә Алабуга. Ниһаять, Алабуга татар КВНында. Һәм әйдәгез танышып китик. Бу Шамил. Ул Алабуга ашханәләренең һәрберсендә әчегән компот эчеп йөрүче булып эшли. Вообще-то, минем һөнәрнең исеме бар. Нинди? Шамилия. Шамил җитте. Без бүген җиңергә дип килдек. Һәм сез берәр әйбер әзерләдегезме соң? Күрше турында җыр. Күрше белән гел дус булып яшибез без ун ел инде. Улымның колак борыны күршенеке, күршенеке. Ә бу безнең командабызның директоры Булат Илшатович. Нинди Булат Илшатович? Татар телендә бер генә отчество бар. Абый, Булат абый. Сез бит булачак укытучылар, аңлашылдымы, Лиана абый? Монда кемдер директор дидеме? Син бүген уеннан соң нәрсә эшлисең? Нәрсә эшли ул? Соң аңламадыңмы ни? Сиздермичә селкенә-селкенә бармагыннан балдагын салдырмакчы була. Туктале, син гаиләңдә нәрсә булганын оныттыңмы әллә? Әйдә әле сайрап җибәр. Кабатла шул сүзеңне, кабатла тагын, тагын. Сөяргә бар икәнлеген попугайдан белде хатын, хатын. Ә бу Чулпан, ул модель. Казан шәһәрендә үз фатиры бар, егете юк. Җитте инде! Әйдәгез, Безгә бүген җиңәргә кирәк. Ә җиңәр өчен безгә кечкенә генә төрекләрне күрсәтергә кирәк. Нәрсәне? Мини-тюрки. Тагын бер тапкыр хәерле кич, дуслар. Без башлыйбыз. Хәерче районнарының берсендә булган хәл. Улым, өйгә. Хәр, керәм әнием. Минсез атын алачаксыңмы? Соң, әй инде, безнең атыңгыч та юк бит. Әллә язмыш көләме, әллә гаеп миндәме, Сөйгәнем миннән читтә, сөймәгән мине көтә. Дуслык таркалуына бер минут кала. О, бир әле су эчәргә. Мә, сиңа жалко түгел. Әллә язмыш көләме, әллә гаеп миндәме, Сөйгәнем миннән читтә, сөймәгән мине көтә. Әбидә кунакта булган хәл. Кызым, Эльмира, Гөлсинә, Айсылу, Булат, Алсу, Майкл Джексон, Эльза, кил әле. Әби, минем бит исемем Олинә. Һәм сез, әлбәттә, бер әйбер дә аңламадыгыз. Бары тик әбинең бүлмәсенә күз салыйк әле. Кызым, Эльмира, Гөлсинә, Айсылу, Алсу, Эльза, кил әле. Әби, минем бит исемем Олинә. Бу иртәгә муллага ашта бирәсе кәгазь икән. Әллә язмыш көләме, әллә гаеп миндәме, Сөйгәнем миннән читтә, сөймәгән мине көтә. Авылда беренче домофон барлыкка килгәч. Рамил, ач капкаңны! Җүләр, кнопкасына бас. Әллә язмыш көләме, әллә гаеп миндәме, Сөйгәнем миннән читтә, сөймәгән мине көтә. Три кота мультигының кызганыч сере ачылган. Компот, компот! Без бит туганда 12 идек, нигә өчәү генә калдык? Чөнки 9-ын чиләктә батырдылар. Ә без? Ә без чиләккә сыймадык. О, здорово! Миу, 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 Әллә миу! язмыш көләме, әллә гаеп миндәме, Сөйгәнем миннән читтә, сөймәгән мине көтә. Әллә язмыш көләме. Һәм без чыгышыбызны дәвам итәбез. Ә мин чыгышыбызны тәмамлар идем, чөнки кубок бүген безнең кулда. Син нигә алай дисең? Күпме көчле команда бит. Эх, килеп җитте вакыт сезгә дә сөйләргә. Тыңлагыз, нәкъ шушы көнне 2003 елда мин капка төбендә көрәк ямап утыра идем. Һәм шунда иптәш егетемнең минем кызымны озатканын күрдем. Мин моңа бер сүз дә әйтмәдем һәм авылда иң тәртипле егет булып калдым. Туктале, ә бу хәл безнең уенга ничек бәйле? Соң ничек аңламыйсыз сез? Мин капка төбендә көрәк ямап утыра идем. Ә ТНВ каналында бердән-бер капка төбендә утыручы кеше ул кем? Әлбәттә, Җәвит абый. Киттек алга таба. Мин көрәк ямап утыра идем. Ә көрәк ул агач инструмент. Ә татар эстрадасында агач инструмент белән уйнаучы кеше ул кем? Бик дөрес, Илназ Сафиуллин. Киттек алга таба барабыз. Мин үземнең иптәш малаемны күрдем. Ул минем кызымны озата иде. Ә татар киносында кем үзенең иптәшенең кызы белән йөри? Әлбәттә, Әбри Хәбриев. Киттек алга таба. Минем йөри торган кызым авылда иң чибәре иде. Ә бүген жюрида иң чибәре кем? Бик дөрес, Айваз Садыров. Мин моңа бер сүз дә әйтмәдем, чөнки мин, әлбәттә, шаярттым. Римма Никитина, сез иң матуры бүген жюрида. Ә 2003 ел синең исеңә ничек килеп төште? Чөнки нәкъ шушы көнне 2003 елда Татар КВН лигасында Алабуга командасы чемпион калды. Ә беләсезме ул командада кемнәр уйнады? Кем? Керәшеннәр. Шамил, син кая? Эшкә. Шамил! Юк, бу чыннан да шулай була. Аның башы китә башлаган. Шулай, шулай. Бу хәлне безгә төзәтергә кирәк. Кадерле жюри әгъзалары, сезнең эшегезнең бер генә өлешен миңа үтәргә рөхсәт итегезче. Һәм иң кызыклы мәзәк номинациясе Алабуга җыелма командасына бирелә. Компот бокалын минем әйдә шаярт өчен күтәрәсем килә. Шамил. Түгел, Шамилия. Һәм ахырда Алабугадан шуның хәтле күп күренекле шәхесләр чыккан. Рәссам Иван Шишкин, язучы Марина Цветаева һәм иң беренче армиягә киткән хатын-кыз Надежда Дурова. Ул бит нинди бөек шәһәр булырга тиеш, әгәр аннан хатын-кыз хәтта армиягә качып китергә риза икән. Сезнең каршыгызда Алабуга командасы булды. Рәхмәт. Көндәшеп көн саен син ута, бетә белми бу. Алабуга. Алабута үсә кешеләр, ташлап киткән кысыр кырларда. Әйдәгез алкышлыйбыз Алабуга! Молодцы, Алабуга. Жюри, нәрсә, нәрсә күт. Жюри, менә мәсәлән, көлә, көлә, сразу көлә, көлә Әбри, көлә Илназ, көлә Римма. Тик ике елмаючы дус. Айваз белән якында янәшәдә утырган кешеләр барысы да елмая башлый әкренләп, Җәвит абый. Башта Әбринең шулай булган иде. Юк, юк, мин чыннан да ошаса бит инде яхшы билге куям. Бу да яхшы билге. Менә нәрсәдер җитеп бетмәде. Ул кешегә һаман да шулай, нәрсәдер җитми, сезгә дә, безгә дә шулай. Менә азактанрак кабынып киттең име, санап, менә минем йөргән кызым иң чибәр, менә шунда гына уянып киттем. Әз генә темпоритм җитеп бетмәдеме, ниндидер күңелне кытыклый торган менә бер теге нәрсәдер җитмәде. Шуңа күрә, егетләр, кызлар, ошады чыгышыгыз, ошамады түгел, но барыбер нәрсәдер җитмәде. Рәхмәт, Җәвит абый. Менә Җәвит абый шундый көннәргә килеп җиттек име? Елмая торган смайлик күтәргән өчен акланып утырабыз. Элек, элек елмаймый торган өчен аклана торган идек. Сезнең яхшы чыгыш, ләкин Җәвит абыйның сүзе белән килешәм, менә нидер җитеп бетмәде, ниндидер бер әлеге дә баягы бер магия җитеп бетмәде. Алга таба уңышлар телибез сезгә. Рәхмәт, Айваз. Ә беләсезме, менә дөресен әйткәндә, миңа бик ошады сезнең чыгышыгыз. Бик ошады. Менә мин һаман карап торам сезгә, елмаеп карап торам. Беләсезме ни өчен? Сезнең чыгышыгыз ул бик гади булды. Ләкин гади ул теге простой дигән сүз түгел, ә менә җанга рәхәт булды. Менә гадилек дигән сүз бар бит. Менә гади кеше, простой кеше дигән кебек әй бит. Табигый булды, табигый. Рәхмәт. Менә чынлап әйтәм, бик ошады. Рәхмәт, Илназ, Әбри. Айвазга нидер җитми. Җәвит абыйга 60 тулып та нидер җитми. Дөресен генә әйткәндә, обычно хатын-кызга нәрсәләр җитми. Но бүген чё-то җегетләргә нәрсәләр җитеп бетми, монда аңлап бетерә алмыйм әле мин пока. Соңыннан сөйләшербез, яме, Әбри. На самом деле, миңа бөтенесе җитте, шундый күңелле булды, рәхәтләнеп карап утырдым. Миңа комплимент ясаган өчен аеруча бик зур рәхмәт. Шундый приятно булып китте. Айваз, син Миңа тоже комплимент матур. ясаган өчен зур рәхмәт. Айваз, син гел матур. Син тоже матур, если что. Молодцы, так держать, по-зажжомски. Рәхмәт, рәхмәт, Римма. Рәхмәт Алабуга, алкышлыйбыз, озатабыз. Зур рәхмәт сезгә. Так, ахырына килеп җиттек. Тәмамлыйбыз икенче уенны. Зур фестивальнең икенче уенын тәмамлыйлар. Тукай районы җыелма командасы. Каршы алыгыз! Минем янымда Тукай җыелма командасы. Рәхмәтләребезне белгерәсебез килә Тукай районы башлыгы Фаил Мисбахович Камаевка һәм инде безнең Тукай районы, безнең җанатарларыбызга, безнең администрациягә, отдел культурага һәм барлык кемнәр безнең өчен җан атырып тора, шуларга рәхмәтләребезне белдерәбез. Киттек! Сезнең алдыгызда Тукай җыелма командасы! Яңа сезон, яңа өметләр! Нәрсә, сез әзерме? И туган тел, и матур тел, әткәм, әткәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Әйт әле, күбәләк, син әшек бергәләп. Бу кадәр дә качып, бармыйсың син тихо, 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 тихо. Мин бит ялгыз торна, зинһар адаштырма. Тихо, тихо, әйе, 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 әйе. Кил син, кил син үзең кил. Әйе, әйе, булды, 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 булды. Беренче тапкыр каушый. Яңа сезон без бераз гына борчылабыз. Карагыз әле, дуслар, без бит инде өченче сезон уйныйбыз. Без иң тәҗрибәле команда. Алай булгач, без әйдә шаяртның аксакаллары. Тукта, тукта, Артур. Сиңа карап торам да, аксакаллары түгел, ак чәчләредер. Тихо, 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 тихо. Синең сүзләрең түгел бит ул. Әнә өченче сезон уйный. Аның сүзләре ул. Мә. Кая мин дә уртага басыйм әле. Мин дә өченче сезон уйныйм бит. Тукта, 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 Артур. Сиңа карап торам да, аксакаллары түгел, бәлки ак чәчләредер. Күрдеңме, ничек уверенно әйтте. Бар, әзерләнә тор. Егетләр, кызлар, минем кәефем төште. Без бит хәзер яраткан темаларга да шаярта алмыйбыз. Ник нәрсә булды? Нәрсә булсын? Узган елгы финалны карап үтик. Хөрмәтле тукайлылар, тавыклар турында киләсе турларда, менә разминкаларда тавык сүзләрен инде бүтән беренче чыгыштан соң инде кузгатмагыз. Илназның тавыкларга аллергия просто. Әйе. Күз алдына китерегез. Финалдан соң Тукай районы кетәклегендә. Син нәрсә сөенәсең? Парковкада Илназ машинасын тапты. Егетләр, кызлар, миндә яңалык бар. Әйдә шаяртның яңа сезонында ике генә смайл түгел, әйме? Өч смайл. Тагын тавык аяклары инде. Дуслар, әйдә шаяр шулай дәвам итсә, күз алдына китерегез. 2035 ел, 35 сезон. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә. Кадерле жюри әгъзалары, нинди смайликлар күтәрәбез? Миңа бу команда бик тә ошады. Әфәрин, егетләр, әфәрин. Шуңа күрә шушы смайлны куйдым мин. Рәхмәт, Җәвит абый. Римма Никитина. Зажжем, мои хорошие. Рәхмәт, Римма, но бу уенга ни бәйлешсен? Зажжем, мои Яра җитте. хорошие. Әбри. Миңа бу сезонда керәшеннәр җитеп бетмәде. Рәхмәт, Әбри. Салават Сакиевич, бу нәрсәне аңлата? Нәрсә дип, сәгать 9 тулды, мунча ягылган, Альфред сүнгәнче кайтып китәргә кирәк. Әйдә, кончай давай. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар. Нәрсә, тукайлар, башлыйбызмы? Киттек! Күлек киген, күк күлек киген құрбыларым да бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген класстастарым да бар. Күз алдына китерегез, көз көне кыр казлары җылы якка очалар. Сәлам! Сәлам! Быелны кая? Кипрга! О, мажорик! Ә син? Как все инде, Казахстанга! Килә монда. Килә. Оскар. Сә рәхмәт. Зурыз. Сайыскан! Встречкадан оча. Әйтмәде. Камера! Алло? Әйе? Все, аңладым. Кем иде ул? Туганнар шалтыратты, тавыклар. Илназ Сафиуллинның парковкада машинасын тапканнар. Булышырга кирәк иде. Киттек! Ақ көйлек киген, көк көйлек киген құрбыларым да бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген класстастарым да бар. Ике сукыр тычкан качышлы уйный. Ике сукыр тычкан йөгереп чыккан, кем эзли? Брат, кем эзли? Белмим. Может, мин эзлимдер? Әйдә. Ну син каясың, брат? Син кайда, брат? Ақ көйлек киген, көк көйлек киген құрбыларым да бар. Әйдәгез әле монда җыелыгыз. Беләсезме, алга таба дәвам иткәндә Станок Дуслар, 14-нче айфонга зарядка бармы? Юк. Эх, хотя бы заряднигын күрәсе иде. Артур, син ник чыктың? Ник Римма Никитинаның яңа җыры чыкты бит әле, миңа ярамыймыни? Римма Никитина дигәндә мәзәк. Күз алдына китерегез, Римма Никитина ниндидер популяр шоуда. Итак, Римма, продолжите фразу. Ганнибал. Лектор, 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 лектор. Нәрсә, дәвам итәбезме? Китте! Көйнәк киген, көк көйнәк киген құрбыларым да бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген класстастарым да бар. Ақ пакетпенен, көк пакетпенен сарқылдарым да бар. Һәрбер туйда иң матур мизгелләрнең берсе. Кияү белән кәләшнең беренче биюләре. Алар аңа бик озак әзерләнәләр һәм бик нык борчылалар. Ә нәрсә булыр иде микән, шушы вакытта без кияүнең уйларын ишетә алсак? Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим, бисмиллахи рахманир рахим. 2 минут оятка калам да, и бетә Алла бирсә. Әйдә башладык. 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, онытмаганмын икән. Кил. Ай, аякка бастым. Тырнакны сындырдым. Түз, Артур, түз. Кил, әйдә. Әйттем мин сиңа бир алдыннан ашама дип. Аһа. Менә ичмасам, Алмазның хатыны хәтәрдә инде. 3 бала тапкан. Һаман да курчак кебек озатыр идем мин аны, ә? Эх, ә менә минеке кабанчик. Зато квартирасы бар. Молодец, Артурчик. Әйдә, кил. Хоп! Түз, Артур, түз, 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 түз. Юху! Нәрсә, Рузилә? Тоттыңмы? 95 килограмм булсам да, зато кияүдә. Юху! Ну, синең бицепслар хәтәр, конечно. Наверное, синең ашуыңа лучше китермәскә. Бер суксаң ияккә РКБда җыймаслар. Ә, нәрсә иде әле анда? Ә, точно искә төште. Ә хәзер аңлыйм кемгә ашаганыңны. Әнә, әниең нәгүз инде. Туйга бер тиен акча бирмәде. Ә үзе әнә, 3 кешелек ашыйм алай. Эй, әтиеңә әйтерим инде. Лыш! Тукта инде, бетерәсең бит. 2 сәгать утырасы бар бит әле. Уф! Әйдә, бетерик җимешем. Баш иябез. Шабыгыз, шап, шап. Кул шабыгыз, әйдә. Шабыгыз. Менә шулай, менә шулай. Между прочим, бу биюгә 25 мең әрәм иттем. Әйдәгез, әйдәгез, шабыгыз. Эх, әнә карагыз әле, кабанчик та сөенә. Әйдә, җаным, киттек, әйдә. Второй чыгаралар хәзер. Тукай җыелма командасы, дуслар, рәхмәт. Алкышлар Тукай җыелма командасы. Көлә Әбри, көлә Илназ, көлә Римма, көлә Җәвит абый һәм көлә Айваз Садыров. Барлык командаларны сәхнәгә чакырам. Һәрбер сәхнәгә чыгу, һәрбер сәхнәгә чыгып ниндидер гамәл кылу, шигырь сөйләүме, җырлауме, биюме, мәзәк күрсәтүме, әйдә шаярта катнашуме, сәхнә тормышында кайнау ул һәрбер адым саен тәҗрибә тупларга ярдәм итә. Һәрбер чыгыш ул тәҗрибә. Һәм нәкъ менә әлеге чыгышлар күбрәк булган саен тәҗрибә дә арта һәм сәхнәдә үзеңне иркенрәк хис итә башлыйсың. Әлбәттә, кайбер командаларга нәкъ менә шушы тәҗрибә җитмәү сәбәпле сәхнәдә иркенлек хисен тою бераз гына җитмидер, әй бит, үзләрен бераз гына кысынкырак дөньяда хис итәләр, шуңа күрә уйнарга да, чыгыш ясарга да авыррактыр. Андый командалар да булды. Әлбәттә, инде беренче тапкыр гына чыкмаган сәхнәне үзенең торган йорты, яшәгән урыны кебек хис иткән командалар да бар. Берегезне дә аермыйбыз. Һәрберегезнең алда үз юлы, һәрберегезгә бар тик уңышлар гына телибез. Кызык, шаярулы, шаяруларга бай чыгышларыгыз белән безне һәм тамашачыларны сөендергәнегез өчен барыгызга да олы рәхмәтемне ирештерәсем килә. Зур рәхмәт, уңышлар. Рәхмәт, Әбри Хәбриев, Илназ Сафиуллин. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт барлык командаларга, сезнең җитәкчеләргә, барлык оештыручыларга рәхмәт, рәхмәт тамашачыларга. Һәм инде бүген искиткеч, менә яңа Әйдә шаярт сезонының искиткеч матур старты булды. Рәхмәт. Рәхмәт, Илназ. Римма Никитина. Бик зур рәхмәт. Әйдәгез әле зал, алкышлыйк әле шушы матур командаларга. Вообще просто молодцы! Просто зажгли! Кемнәрдер бүген беренче тапкыр тәүге адымнарын атлады шушы сәхнәдә. Сарманнарга аеруча әйтәсе килә, сезнең әле алда барысы да. Сез моны белән теге моңсуланып кайтып китә күрмәгез. Әле мин сезне финалларда көтәчәкмен. Яме, обязательно зажигайте. Аерым әйтәсе килә минем Тукай командасына һәм инде Чаллы командасына прям просто бомбанули. Уже финалда ике команда, димәк. Рима, син шул кадәр бөтенесен финалга чакырып бетердең инде. Шул кадәр яратасың. Менә эстрада артисты буларак бер сезонда яңа программаны күрсәтеп чыгасың да име, һәм уйланасың инде, икенче елга тагын нәрсә күрсәтермен икән, нәрсә сөйләрбез икән, нәрсә җырларбыз икән дип. Һәм сезнең чыгышны караганнан соң мин әйтәм, икенче сезонда тагын нәрсә күрсәтерләр, нәрсә белән шаккатырырлар икән дип, шулай киләм һәм шаккатып кайтып китәм. Шаккаттырыгыз, уйнагыз, көлегез, дөньяның, сәхнәнең тәмен белегез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Җәвит Шакиров. Айваз Садыров, әйдә, Айваз. Дөньяның бик тә киеренке чагы, чыннан да күңелнең тыныч булмаган чагы. Менә күңелнең тынычлыгын барлыкка китерә торган һәм яшисе килдерә торган бүгенге көндә мөмкинлекләр аз. Менә юмор шуларның берсе. Шуңа күрә безнең яшисе килү теләген уятканыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Айваз. Димәк, Гран-при, зур фестиваль, кубок кемгә китә? Менә Кайда китә? Шигъри юллар белән әйтеп карыйк әле. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл, Кырлай диләр. Гран-прины быел Тукайларга бирәләр. Котлыйбыз, дуслар! Гран-при Тукай җыелма командасы! Ә кем төшеп кала, кем фестивальдан үтми, киләсе этапка үтә алмаячак, кем? Исем килә. Беренче уенда хәтерләсәгез, Җәвит абый инициативасы буенча без бөтен команданы калдырган идек. Монда да минем белән килешерләр. Барлык команданы мөмкин булса алыйк без сезонга. Барлык командаларын да киләсе этапта көтеп калабыз. Сезне, кадерле тамашачы, көтеп калабыз. Телевизор караучылар, жюри әгъзалары көтеп калабыз киләсе этапларда. Моның белән зур фестивальнең икенче уены тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!